Һиҗри елы буенча Сәфәр ае тәмамланып килә. Татарстанның мөселман дөньясында әлеге айда нинди яңалыклар булды? Бу турыда тулырак Ислам диненең 1100 еллыгына багышланган сәхифәдә таныштырырбыз. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләмегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Бу атнада Татарстан мөфтияте резиденциясендә Төркия дин эшлеклеләреннән торган делегация булып китте. Мөхтәрәм кунаклар арасында Истанбул шәһәренең мөфтие Сафи Арпагуш, Айя Софья мәчете имамы Бюньямин Төпчекуглы, дин эшләре буенча идарәнең тышкы элемтәләр буенча Евразия бүлеге җитәкчесе Салих Гөр бар иде. Дин әһелләре нәзарәтнең соңгы казанышлары, ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан узган чаралар, Коръән басмалары һәм Татарстан мөселманнары яшәеше хакында аралашты. Кунаклар мөфтият эшчәнлеген югары бәяләде. Районда һәр мөхтәсибәт үз эшчәнлеген социаль челтәрләр аша да җәелдерә. Бу юнәлештә Буа мөхтәсибәде беренчеләр рәтендә. Ай саен Буа шәһәре һәм авыллары мөселманнары тарафыннан уздырылган дини чараларны, мәдрәсә эшчәнлеген яктырткан видеожурналлар әзерләнә, аларның саны илледән артып китте. Хозур нәшрияте 700 мең данәдән күбрәк тираж белән 300 дән артык исемдәге китап бастырды, аларның яртысыннан артыгы мөселманнарның китап укучылар җәмгыятендә популяр һәм ихтыяҗ зур булган басмалар, ә уникаль басма буларак, Каләм Шәриф мәгънәви тәрҗемә, Ислам дине яшүсмерләр өчен. Барлыгы унга якын китап чыгарылды. Җәлил хәзрәт Фазлыев бер вәгазендә без дә үзебезне рәнҗеткән кешеләрне гафу итә белергә тиеш. Тәккәберләнәбез икән, үзебезне Аллаһтан өстен куябыз булып чыга дип яза. Барыгызга да киң һәм кече күңеллелек теләп, бүгенгә саубуллашам. Әссәләмегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр!